bir чыганакларда инде кичә дә, хәтта бүген дә шундыйрак сүз йөртә башладылар. Имештер, он рассказывает, шундый рус телендә рассказывает, вот он рассказал дип. Сөйле дип инде. Әйе, менә шулай итеп комментарийлар бирә. Дөресен әйткәндә, ул бары тик безнең белән генә сөйләшә алды. Әле анысы да өзек-өзек менә шул аңын югалтып, аңына килгән вакытта гына көч-хәл белән сүзләрен әйтеп безгә сөйли алды. Улның әле бернинди башка журналистлар да, бернинди чыганаклар белән дә күрешкәне юк. Шуңа күрә шундый Алтын сары матбугат килеп чыга инде монда. Әйе, сары матбугат килеп чыга һәм сарының да сарысы була инде. Әтием хәзерге көндә Мәскәүдә. Таңсылы менә шундый сорау, әлеге мәктәптә фаҗига тагын да ныграк, көчрәк киң колач алмасын өчен әтиеңнең дә өлеше кергән дип беләбез. Ни өчен дигәндә, әтиең нәкъ менә тавыш өлкәсендә системасын анда ныгыту, төзекләндерү эшләрен алып барган. Әйдәле менә шуларны да сөйләле безгә. Шул ишектән менгәндә аңламыйча күреп алган бер кызның басып торуын. Яшь кызның һәм иң беренче һөҗүм итү шул кызга булган. Ул кыз бер бәхетле очрак белән генә котылып өлгергән аннан. Ул кайдыр читкә чапкан. Шуннан аның кемгәдер атканын күрдем ди, әтиемнең чыгып бару булган, аннан нидер эшләргә сораган булганнар менә шул гимназия тирәлегендә. Күреп алдым да, мен башта аңламадым ди, кем соң бу дип теге атып җибәрде дә, мин аңлап алдым, теге юньлегә түгел бу ди. Мен туктата алырмын дип өметләндем ди, җаныкаем. Шул чыга башлаган да инде аңа каршылык күрсәтергә тырышкан ул. Шуннан үзенә каршылык күрсәтүләрен инде җинаятьче атып җибәргән. Әтиемнең шул хәтере буенча, сөйләү буенча, ул аңа ишек аркылы аткан дип беләбез без. Күп төрле кыйбылчыклар, шулай яраланып, аны корсак өлешенә эләгеп, әтием егыла. Бу арада вакытта утыручы апабыз да бик тиз реакциясе тиз була инде, ул кнопка, тревога кнопкасына басып өлгерә һәм өстәл астына кача дип үзе шулай сөйләде безгә. Бу арада җинаятьче үзенең коралын яңадан теге перезаряжать итеп, кире килеп әтиемнең башына да ата. Шөкер, ул аның күрмичә каладыр инде мөгаен, аткач ул алга таба юлын дәвам итә, әтиемнең башының кырыеннан үтеп китә. Дөресрәге, ул аның башын яралый, ләкин артык тирән керми пуля. Шуның аркасында шөкер, әтием исән калды. Шулайрак. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, шушы вакыйга үзәгендә булган мәктәп хезмәткәре Муланур Мустафинның кызы Таңсылу белән Берничә ай гына әнием шушы җинаятьченең класс җитәкчесе булып тора алды. Чөнки менә аларның укытучылары китте дә, бу чыгарылыш классы иде, 9нчы сыйныф дип хәтерлим, әйе. Аларның укытучылары китте дә, бу класс җитәкчесе калган сыйныфны әниемгә бирделәр. Шул сыйныфта шушы җинаятьче дә булган. Әйе. Шуңа бигрәк тә бу безгә теге аңлашыла торган нәрсә түгел, чөнки әнием аны бары тик тып-тыныч, гап-гади бер мәктәп укучысы, бернинди теге агрессия, бернинди начар хәлләрдә сизелмәгән бала иде дип әйтә. Инде хәзер интернетта менә шундый комментарийлар шаккатам, әлбәттә, кешенең ничек башы җитә шундый фикерләрне чыгарырга. Комментарийлар йөри башлады. Ә менә ул шул класс җитәкчесе янына бармады микән соң? Аның бер инде шәхси сөймәве, шәхси ачуы булмады микән? Моның булуы мөмкин түгел. Һәм ни рәвешле имештер аңа менә шул укытучының иренә дә аткан, аңа да һөҗүм иткән дип. Әтиемә бу бит шундый язмыш булгандыр инде, шул мизгелдә ишек төбендә булып әтием. Ул менә шуңа каршы чыга алуы, бары тик менә шундый бер бәхетсез очраклылык дип әйтергә була. Әгәр ул анда булмаса, ул аңа тимәгән дә булыр иде, шулай Әйе. Һәм гомумән мин инде хәзер шундый теге башта төрле уйлар бит инде фикерлисең, анализларга тырышасың. Мин шулай дип тә уйлыйм. Менә без аны апам белән дә сөйләшеп утырдык кичә. Әгәр дә тәнәфес вакытына туры килгән булса, тотышкыч була иде. Әгәр дә әтием анда булмаган булса, ул